Аллаһның рәхмәте белән менә түбән Кама хәзрәтләре тарафыннан, җәмәгать тарафыннан Пәйгамбәребезнең тормышына багышланган бәйге үткәрелә. Әлбәттә, бу инде сөекле Пәйгамбәребезнең тормышын өйрәнү, аның әхлагын өйрәнү, ничек итеп ул шушы җиңел булмаган тормыш юлын узып, ничек итеп безгә иң күркәм үрнәкне күрсәтеп калдырган, менә шушы мәгълүматларны өйрәнеп, шушы өлкәдә әлбәттә көч сынашу, аның файдалары бик зур. Шуңа күрә Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям тормышын, әхлагын, аның күркәм сыйфатларын өйрәнеп, тормышыбызда кулланып яшәргә насыйп булсын. Ә бүгенге бәйгедә инде кем күбрәк укыган, кем күбрәк тырышлык куйган, иншаллах шул җиңеп чыгар. Монда күбрәк белем алу кирәк, күбрәк китаплар укып, күбрәк хәтердә калдырып, действительно заниматься итәргә кирәк. Былай гына белем бит күктән төшми инде безгә. Шуңа күрә укырга, күбрәк белем алырга кирәк. شفاء الصدر فيه الرحمة والغفران غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن غرد يا شبل Кому вручил пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, белое знамя в битве при Бадре? Онда ихтибар итегез, белое знамя. Мус'аб ибн Умайр, Али ибн Абу Талиб, Ансари, Умар ибн Хаттаб. Менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән без бүген Нижнекамский шәһәрендә кардәшләребез белән викторинада катнашырга туры килде. Мин бу гамәлләрне әлхәмдүлилләһ бик тә файдалы, бик тә яхшы дип саныйм, чөнки Пәйгамбәребезнең сирасын белү безгә һәрберебезгә дә фарыз. Шуңа күрә без белемнәребезне монда тагын да арттырып кайтачакбыз, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә мондый мероприятиеләрнең алга табанда булуын бик тә телим. Без бик теләп моңшы чараларга катнашабыз. Четвертый. Сподвижники 4. Кто посоветовал копать ров в Медине? Абу Бакр. Расулуллах, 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 Расулуллах. رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا وأترعنا متى ضمئات. Bizde bugün elhamdülillah Allah'ın rahmeti bilen Peygamberimizin durmuş, tarixin, biyografiyasını belli bu işe de ilgili uzdu. Katlaşılan için karşılık edilmiş oldu. Allah'a ve kitaplar. Üçüncü orunda bizim aldığı özümüzün şehir yigitleri Түбән Кама şehrinden kardeşlerimiz. Диплом третьей степени республиканской интеллектуальной викторины «Милость для миров» дип аталды безнең, ягъни галәмләргә рәхмәт итеп җибәрелгән Пәйгамбәребез. Инде икенче урында безнең Сарманнан килгән кардәшләребез яулап булдылар. Шулай инде безнең хәзрәт китә дә, аннан соң беренче урыннар алып китә. أنزله رب وهاب رب التواب الرحمن أنزله رب وهاب رب التواب الرحمن غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن. Монда килү инде ул үзе бер җиңү. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә разый булсын, оештыручылардан да, килеп катнашучылардан да.